Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сақманов, Илмәк. Икесенә дә мондый ашыктан-ашык сөйләшү, дөньяга карашларын чагыштырмалы тәгаенләү кирәк булган икән. Вәлишин кебек аңлаушан һәм төртмәле, вакытында утка коры чыбык-шабык ташлап торуга маһир кеше булганда, фикер үзеннән-үзе су төсле агып тора. Рәсәйдә табына торган башка анык юнәлешнең әлегә табылганы юк. Тиз генә табылмастыр да. Искечә фикерләүдән котылуы кыен. Сез әйткән майлы калҗаны кулдан ышкындырасылары килмәү аңлашыла. Дәүләт бүгенге көн белән яши. Аппаратка эләккән бәхетлеләр байып, малга шумып калырга ашыга. Конституция халыкны, кешене якламый. Соң дустым, сез дә, хәтта мин дә шул хыял белән яшибез түгелме? Синең абзыкай хәерче булсаң да кесәңдә профессор кенәгәсе ята. Җиргә нык басып йөрү өчен ярап тора ул. Мине үзеңә тиңләмә, бутама дип уйлап алды Сәйит. Теленә күчкән фикере башкарак җөмләләргә төрелде. Айырма зур безнең арада. Безләргә өлгерергә, алдарга, алданырга, кәлтә йыланы кебек бишкә бүленеп шыбырдарга туры килә. Хөкүмәт әһленең яшәеше хәл-әхвәле кулайрак, җайлырак. Кулында санаусыз байлык, артында аңа буйсынган саклау, яклау оешмалары. Караклыкны законлаштырып, тәртәгә кертеп була. Сезнең дә белүемчә арка терәкләрегез, ничек дисез әле, крышыгыз, яклаучыларыгыз бар дип профессор Сәйит белән эштән килешкән хәлдә дә тыштан бәхәскә кергән булды. Биредә күзгә бәрелеп тормаган сызык яши. Безгә кемдер ярдәм итсә, аны билгеле бер максатлы нияте йөртә. Биредә мәҗбүрият була алмый. Бик якының булмаса, шума кулына кытыршы кәгазен салуны туктаттыңмы? Ул яныңнан таячак. Урамда очрашканда сәламыңны саламга да тиңләмәскә мөмкин. Хакимият белән хөкем оешмалары арасындагы мөнәсәбәт бөтенләй үзгә. Айрым алганда шул ук милиция аларга обязаны служить и выслуживаться. Шуның өчен тоталар аны, яхшы хезмәт хакы түләп. Синең белән килешә алмыйм дигән булды Вәлишин, шәркәсе төбендә калган коньягын авызына азатып. Хөкүмәт ул барыбер икенчел, обслуживающий персонал кебегрәк, югарырак дәрәҗәдә әлбәттә. Киң ушын аксыл сыры шалбарының керү-чыгу урыннары таушалган кесәсенә тыгып, Вәлишин йөренеп алды. Хакимияткә артык тел теш тидермәгез әле. Дус иш, миндә белем истәгән егетләр күп араларында. Иллән тәнкыйтьне яратмыйлар дип рәхәтләнеп шаулап алды. Сәйитне якын итеп күңеленә алып өлгергән иде. Сүзгә юмор бәпчекләре, шук төсмерләр кертеп җибәрергә кирәк тапты профессор. Хәзерге яшәвегездән канәгать булмасагыз, башкача хәяткә күчегез. Заводка эшкә урнашырга ярдәм итә алам, бик теләсәгез. Төрттөрүннән ифрат канәгать калуы кечкенә коңгырт күзләренә, кабартма иреннәренә бәреп чыкты. Бүлмәне тамак касмасыннан агылган көлү тутырды. Безне алыш-биреш, сәүдә белән шөгыльләнүчеләрне, җәмгыять җилкәсендә утыручы, халыкны талап яшәүче соры кортлар рәтендә йөртүчеләр җитәрлек дип аңлатма бирде Сәйит. Вәлишиннең җәлпәк шиметүен йөрәгенә үткәрмәсә дә. Кадерле кунак, шаяртуында тирәнгәрәк кирип китүен аңлап, Сәйитнең күңелен күрергә булды. Киләсе атнада бергәләп мунчага барырбыз дип ышкындырды. Biraz уйланып торганнан соң өстәп куйды. Сезнең һөнәр дустым мәңгелек ул, дөресен әйтсәм. Иртәгә җир кояш тирәсендә әйләнүдән туктаса да, сез калачаксыз. Янар таулар, ташлар өстенә басып, башлаган эшегезне дәвам иттерәчәксез. Үзеннән канәгать калып, профессор юан бармакларын ике яклап чәчләренә батырды. Әйтерсең лә ул аннан яңа фикер кысып чыгара. Тапты тәки, киңәшен бирде. Сине, Сәйит Яруллович, якын иттем. Акыллы, башлы адәм күренәсең. Әмма артистлык, кылана белү, күзгә төтен җибәрү җитенкерәми сиңа. Мисхәткә дә кирәк булыр бу сыйфатлар. Дөньяга карашыңны бер кайшанда ахыргача ашып актарып җибәрергә ярамый. Баш мие
иске мосқы киемнәргә нафталин сипкән әбиләр сандыгы төсле биктә тора белергә дә тиеш. Зарланырга өйрәнегез. Теге юк, бу җитешми, банк акча бирми, налог җыючы хәерчеләр борча кебек ябыша. Булган байлыкны кысып тота белергә дә кирәк. Бар кешегә дә юмарт булып кара. Әлфиянең аш бүлмәсе ишегеннән колагын салындырып торуын сизеп, Юри өстәп куйды. Табигать биргән байлыгын, матурлыгын кысып тотмаса, хатын-кыз да тиз таушала, иртә картая. Кешене тере килеш идәнгә кадаклап куеп, яныннан эре генә үтеп китәргә өйрәнүе җиңел түгел шул, диде Сәйид, ни өчендер көрсенеп. Кемдер кирза итеге белән аягыңа баса икән, гаипне үзеңнән эзлә, диде Рамил Каримович, Сәйиднең фәлсәфәсен үзенчә бәяләп. Значит, син шуңа лаек. Тырнагыңны кимер дә, юлыңны дәвам ит. Тормыш ул уңай каһарман, һәр даим җиңеп чыга торган, Голливудта ясалган фильмдагыча гына була алмый. Ул картиналарның бер ишесен мин тормышка пародия, икенчеләрен хакыйкый дөреслектән кашу дип кенә кабул итәм. Бер төрлелекләре белән туйдырдылар инде тамам. Чит ил фильмнары белән ясалма әдәби әсәрләр абруена агу тамызгач, Сәйид үз яшәешенә, табигатына якынрак үзәнгә төшәргә булды. Тормыш тиз үзгәрә, Рамил агай. Кичә Зәмһәрир суыгы белән бузлы яңгыр явып, бүген кызынырлык эссе көн килгән кебек. Сезгә нәрсә? Самолетка утырдыгыз да киттегез Каһирәгә, Гарәп Әмиратына. Бездә кыш, анда эссе. Яңа байлар тукымын фаш итү тудырган көлү бүлмәне тутыра. Әмма Сәйид үз юлын бирми. Кичә без күн куртка, джинсы шалбар, алтын шылбыр артыннан кудык. МММ исәбенә байып калу турында сәрхүшләнеп, күбебез ярык тагарак янында калдык. Хәзер балчык шүлмәгебезне чит илләр хисабына сипләргә ямарга тырышабыз. Анда тилеләр нима? Шуннан ни кала? Юк, мондый гамәли якка борылышны профессор кабул итә алмый. Аның галәмне иңләгән олы сәясәттән сукыр тиененә шукынып кинәнгән җиргә төшәсе килми. Аңа ни? Укыган кеше Африкада да укыган кеше инде ул. Чын барлыкка милли яссылыктан караш турында сүз чыкты баягынак. Синең татарыңа андый тәгълимат кирәкме соң? Гасыр башында ук бер татар язучысы ашыргаланып, милләт үлгәнме, әллә йокыга гына талганмы дигән сорау калкытып куйган иде. Җавап бирелдеме соң? Сәйид уйланып алды, чәен йотып куйды. Бу мәсьәләләр үзен билгеле бер милләт кешесе дип санаган, ата-анасын таныган теләсә кемне борчый дип уйлыйм. Сезнең карашны беләсе килгән иде. Профессор шактый ризыкны сыйдырган салмак гәүдәсен урындыгына ипләбрәк урнаштырды. Бергәләп җавап эзләп карыйк әле, дигән булып сүзен элеп китте. Миллилек төшенчәсенең милли хис кебек тулайым алганда ике кыйбласы, ике төп юнәлеше бар дип фараз кылам. Күпчелек зыялылар аңлаган, шуның өчен көрәшкән, саф, пак, киләчәкле, өмет чаткысыдай үзенә әйдәп торган кыйбла ул. Бусы һәр халыкның азатлык, мөстәкыйльлек, суверенлык өчен көрәше. Өстен даирәләр хакимиятне кулларына шул хәрәкәт барышында кулга төшергән кемсәләр өчен дә миллилек идеясы шулай ук лазым. Әгәренки миллилек, милләтчелек башка халыклардан өстенлек кебек төсләргә буялса, ул залимлеккә, монархиягә алып килә. Иң отышлы мисаллары большевиклар кулына төшкән безнең ил һәм фашистик Германия. Карале мисхәт, азрак кыялы шайтан суыңны, бик тирәнгә кирип киттек, допинг кирәк. Бәллүр шәркәгә телен генә тидереп алды да фикерен дәвам иттерде. Баш миендәге сыйыкчаны жәлләмичә эшләтеп уйлап караганда, режим белән халык арасында арадашчы, элемтәче, бәйләүче вазифасын депутатлар уйнарга тиеш түгелме соң? Үз фикерле кешеләрне үткәрмиләр. Исемлекне әнә тегендә төзеп, алдан эшен бетереп куялар, диде Сәйид, бүлмәнең сырлы сөлгегә охшаган, тавыш үткәрми торган материалдан эшләнгән түшәменә төртеп күрсәтеп.
Фәнни җитәкчесен уңышлы киңәш табышлары белән фикер алышуга юнәлеш биреп барган Сәйид абыйсын онытылып, авызын ачып тыңлап торган Мисхәт тә сорау биреп булса да сүзгә катнашып алырга булды. Уңышлы килеп кысылуына соңыннан шатланып бетә алмады. Халык депутатлары кая карый? Кая карасын? Үз җаен карый. Хикмәтене Мисхәт шунда. Безнең илдә гражданлык җәмгыяте оеша алмыйча калды. Мультилитар идарә туды. Фикер алышуны Вәлишин янәдән үзенә якын әхлакый сукмак калып керде. Күпмедер вакытка мин сезгә әйтим. Халык белән хакимдарлар омтылышы якынлашырга, берләшергә мөмкин. Тик бу кешәнешле дуслык узакка бара алмый, юллар әкияттәге төсле аерыла. Берәүләр төрле исемнәргә хәттин байый, әллә ничәшәр коттеджлар салдыра, чит ил банкларында счетлар ача. Гавам хәерчелек сазлыгына кирип бата. Аракысына акчасын юнәтсә дә, закускасына иске кәчтүм җиңе генә кала. Хөкүмәт оешмалары шулай бердәм, дус яши, араларына ши кагып булмый дип уйлыйсызмы? Камырга шүпрә вакытында өстәлде. Җитәкче даирәләр арасында җәмәгатьчелекнең, бигрәк тә ашарвак зыялыларның йөрәгенә бәлзәм булып яткан каршылыклар күренгәндәй булса да, куркыныч афәт чыкканда режим шунда ук берләшә. Чөнки бу каршылыклар принципиаль түгел. Сабан туенда ат шабышында туган көндәшлек кенә. Беренче булып барбер сыер килмиш. Ярый, бу хакта җитте. Үзеннән торган кешедәй кыланып, профессор «Синең, Сәйид Яруллович, биографияны үзгәртү ихтыяҗы бар» дип куйды. Йыртык җире юк кебек шапанымның. Әти Ватан сугышы участнигы, инвалид иде. Әнинең әтисен кулак, ягъни кулы ак булганы өчен атканнар. Бабам урыс татар телләрен яхшы белгән, Беренче дөнья сугышында катнашып, әсирлектә немецчә сукаларга да өйрәнгән. Үзем хәрби, милициядә хезмәт иттем. Гаделлекне булмаган җирдә эзләгәнем өчен арт ягыма типтеләр. Язмыш иң якын кешемне тартып алды. Ярларына сыйыша алмаган дулкындай профессор шаулап, кытырынып алды. Ир башына мал җитә, акча, байлык артыннан куып бер-берегезне кырып бетерәсез. Синең тормыш тәҗрибәң зур икән. Депутатлар корпусын бизи алыр идең. Миңа ни пычагыма кирәге бар өстәмә мәшәгатьнең дип, күзләреннән ышкыннары ушмасы чәчсә дә, Сәйид бераз тынычлангач, ихластан өстәп куйды. Кем сайласын анда мине? Шактый кызган профессорга вәгъдә бирү капшык ташу кебек авыр шәй түгел иде. Без сайлыйбыз. Мин, Әлфия, Мисхәт, соңрак Зөлфия. Фикере яңачарак, бәяләре ачык, җите булуы белән Вәлишин аның күңелен иретте. Югала барган кыйммәтләр турында уйланырга мәҗбүр итте. Сезнең халыкка әле шикләнеп, куркып карыйлар. Әйтик, син югары советка уссаң, башка депутатларның күпчелеге кебек юк бар акчаларына, килде-китте төшеменә, табышына кызыкмас идең. Сиңа фатир, машина кебек алдавычлар кирәк түгел. Күпләр депутатлыкның матди файдасына мөкиббән китәләр. Шул подачкаларга кызыгып, халык ышанычын акларга тиешле әһел бәйсезлеген югалта, кабалага килеп беләгә. Коммуналкадан чыккан депутатка үзәктән затлы фатир бирәләр дә, аның бәйсезлеген, иреген алалар. Авызын юеш чүпрәк белән каплыйлар. Вәлишин тәмам кызып җитте. Әйтерсең лә профессор студентларына демократия турында махсус курс укый. Сәйид көчкә сүз алуга иреште. Бизнес белән шөгыльләнүчеләрдән гел яңалык, гайры гадәти борылышлар көтәләр. Үтереше, атышы, сөяркәсе белән януы, көндәшләреннән тимер рәшәткә артына кирип качуы кебек кайнар хәбәрләр килеп торсын. Урам белән урам сугышсын, Мерседес 600ләр һавага ашып торсын. Ә без киресенчә, гадәтилек, югары мәгънәсендәге тыйнаклык, эчке рухи байлык кебек төшенчәләргә омтылырга тиешбез. Замана агышына җайлаша алмасак, безгә капут дип сүзләрен кулы белән өстәлгә кагып җөпләп куйды Сәйид. Ул күбрәк Мисхәт өчен сөйли иде. Безне тормыш гел үзгәреп торырга мәҗбүр итә. Шул ук коммерцияны алыйк. Безнең ширкәтне заманында
агач торна аякларыннан җиргә бастырган КАМАЗ машиналарын элеккеге тиле бәягә берәү дә алмаячак. Безнең көннәрдә акчаны банклар, түгәрәкләр аша әйләндерү, чит ил хәллеләре белән хезмәттәшлек һәм үзең нәрсәләрдер эшләп чыгару, производство аша гына арттырып була. Мин заманында үй җиһазлары эшләп чыгару, вак-төяк ремонт эшләре буенча цехлар ачкан идем. Аны ватып, җимереп, акчасын талап киттеләр. Мисхәтләргә аны яңадан аякка бастырасы булыр. Тик башка әйберләр эшләп чыгарырга, әйтик, барча халык яратып кия торган шуар ОМОН киемнәрен тегү акланыр иде. Киләчәктә безне ни көтәсен берәү дә әйтә алмый. Күбебез кемнедер гаепләү, гөнаһлыны эзләү белән мәшгуль. Гөнаһты үзебездә, холкыбызда, баш миебездә. Ил бүген кыл икегә бүленде. Гаеплеләргә һәм гаеп эзләүчеләргә, ягъни мәсәлән, үзләрен изгеләр рәтендә йөртүчеләргә һәм әшәкеләргә. Җиназа тотучыларга кытлык юк. Җаваплылыкны үз өстенә алучылары гына офыкта күренми. Чечняда аккан кан өчен кемдер гаепкә тартылырмы? Кистереп әйтеп була. Юк. Тирә-ягыбызга күз салыйк. Гөнаһсызлык, саф күңеллелек янәшәсендә үк вахшилек, варварлык. Барысы да кешенең үзен хөрмәт итмәүеннән килә. Тышкы дөньядагы сәясәттәге, икътисадтагы һәр үзгәреш, яңалык адәм баласының табигатеннән килә. Шуның көзгедәгедәй шагылышы булып тора. Режим кешене тудырмый. Теләсә кайсы режимны кеше тудыра түгелме? Мондый озын-озак нутыктан профессор арыды. Үзе сөйләргә өйрәнгән кеше тыңларга яратмый шул. Сәйит Сакмановның тормышны үзенчә күрүен ул ошатты. Соңгы сорауым рөхсәт булса. Менә хәзерге сәясәт әдәми затның елдан-ел бозыла баруы сезгә, бизнес белән шөгыльләнүчеләргә кайсы кыйбласы белән кагыла? Яхшыгамы, зараргамы? Арадашы оешмаларга, хакимият белән халык арасындагы кешеләргә үз уен кагыйдәләрен тәкъдим итәргә. Аны кирәк чакта фил борыны төсле алга чыгарырга яисә тәвә кошыдай башны канат астына яшерергә кирәк була. Төп шарт сине ахыргача аңлап җиткермәсеннәр. Гадәти яшәешеңдә серле күренсен, күзгә төтен җибәрү дип атала бу халыкта. Олы төшенчәләр белән эш итү, ашау-эчү мәсьәләләренә һич кенә дә зарар итмәде. Әлфиянең мул өстәле бәләкәй атом бомбасы төшкән, хәрабәле бушлыкны хәтерләтеп калган иде. Сәйитнең башы аек, бу чаклы җитди вә ачыктан-ачык сөйләшү кирәк булды микән? Ул нәрсә бирә? Бик җылы аерылыштылар. Бу тарихи очрашудан соң да Сәйит профессор белән күрешкәләп торды. Факультетларына берничә компьютер бүләк итте. Башка матди ярдәмнәр күрсәтте. Мисхәт алдынгы аспирант булып китте. Сакманов үзенең акрынлап олы сәясәткә тартыла баруын, илдә туган үзгәреш яңалыкларга элеккечә битараф кала алмавын аңлады. Элгәре яңа төр машинага, фатирны бизәгән күн тышлы йомшак диванга, хәтта әтәч койрыгыдай муенчакка да мөкиббән киткән игелек хуҗасын шысрак хәл-әхвәлләр борчый башлады. Ул депутатлыкка кандидат булып теркәлергә ризалык бирде. Хәтта беренче турны уңышлы гына үтте. Тик аның ыргылып барган тулпар атына киртә куеп, үзен иярдән сөйрәп төшерерлек көчләр табылды. Бәлә иң көтмәгән җирдән кыр тавыгыдай аяк астыннан килеп чыкты. 20-нче бүлек. Иртә торган икеләтә бәхетле. Ул кыяр чыкканны күрә дип, офисына урам җыештыручылар тузан туздырып өлгергәнче килсә дә, әллә ни майтара алмады Сакманов ул көнне. Вильнюс белән сөйләшү шатландырмады. Русия салымнарны бик күп өстәде, шуңар да агачтан эшләнгән үй җиһазларын озатуны туктатып торабыз диде күптәнге танышы, ышанычлы партнеры. Андагы егетләр белән даими гамәли мөнәсәбәт ширкәткә шактый табыш китергән иде заманында. Урамында нур әсәре юк. Шәһәргә урап-шылгап Лондон томаны төшкән. Салым җыючы әрәм тамаклар белән җылы булмаган сөйләшүдә күңелендә авыр ис калдырды. Картаям бугай дип туйганчы хисләнеп, үзен үзе юатып, иркәләп алырга исәбе бар иде хуҗаның. Әмма хыялы фәрештәләрнең амин тоткан вакытына туры килмәгән булып чыкты.
Урынында кыр кәҗәседәй үрле-кырлы сикергән шәмәхә трубканы теләр-теләмәс күтәрде. Теге яктан килгән тавыш әүвәл аңа хәрби хезмәте буенча таныш монгол ишәге бакыруын хәтерләтте. Аны җилле көнне ятимә авыл каршыгының җимерек мурҗасыннан чыккан авазлар алыштырды. Тавыш хуҗасын бик теләсәң дә бу фаны дөньяда сухари кимерүче башка бер зат белән дә бутарлык түгел. Ул әлбәттә Нургали Вахапов иде. Гомерең яңгырашлы булсын, ди Кит исәнлек саулык сорашу урынына. Салмак сөйләшүе җавапны уйлап өлгерергә вакыт бирә. Шында мәшине тышкан фикере борчымаган төсле, каршы якның җавабы аның өчен сукыр бер тиенгә дә тормый. Мине итәгатьле, кешелекле адәм димәкче буласызмы инде, Нургали агай? Башкаларга хас сыйфатларны үзеңә ябыштырырга ашыкма әле, браток. Соң нәрсә кала инде бу тормышта? Яңгырап торабыз, янып, яндырып торабыз. Хәзер килеп җитәм. Шәйеңне куйдыра тор. Сакманов ял бүлмәсендә шәй әзерләткән арада, җирән сакчысы белән буз тауларын эретердәй, күктә ышкын уйнатырдай туфан, тайфун көтелмәгән афәт кебек бәреп тә керде. Җиһанда аңа каршы тора алырлык көч юк иде кебек. Очрашуга бер атна әзерләнгән диярсең. Йөртүчесе калдырып чыккан төргәктә кара, кызыл уылдыктан, ысланган иттән, какланган тавыктан алып, ратник аракысы белән әрмән коньягына чаклы бар иде. Сәйиткә үзенең сыр, тузлаган балык, салями кебек вак-төяк кабымлыклары өчен түзеп булырлыгы ят. Җитмәсә, сәрхәтип кыз яшьлек юләрлеге белән тузлы кәбестәсен дә чыгарып куйган. Кесәдән акча чыгаруны өнәп бетермәсә дә, Вахапов үзе өчен әзерләнгән өстәлнең мул булуын ярата. Бу аның уенча үз-үзенә хөрмәтнең төп күрсәткече. Тирәнгә кермичә генә дөнья хәлләре, сату алу, керем чыгымнарының торышы хакында сөйләшеп алдылар. Кит кабул ителгән тәртипне бозмыйча, дөнья көтү көннән-көн авырлаша, халыкның азуы соң чиккәчә ахыр заман фаразына килеп җитте дип нәүмизләнеп, мискенләнеп алды. Татарстан сөлегеннән Төмән җиреннән табылган Шималда утыручы бу ширкәтнең табышы базар хөрлегенең беренче елларындагы шикелле түшәмгә төкереп ятарлык яхшыдан булмаса да, хәле түзәрлек икәнлекне Сакманов белә. Зарланып алу, йомгакның ышын яшерергә маташу татарның канында. Хуҗа кунагын өстәл янына дәште, ризыкка тәм кертү өчен генә берәрне тотыкмәллә дигән булды. Улпат гәүдә бу юлы да кабул ителгән гадәтенә хилафлык итмәде. Мотор ыңгыраша, бөер сыкрый, бавыр зарлана. Әйдә, бүген Мәнсухлар көненә төшмичә, берәрне генә кагыйк та шәйгә күчик дигән булды. Бу алым Сәйиткә күптәннән таныш. Вахаповның бер шешә коньякны үгетләп бетермичә, урыныннан селкенмәячәгенә иртәгә таң атасына, яңа көн туасына инанган кебек үк ышана, тәгаен белә. Синең сүзне Сәйит Яруллович аяк астына салып таптау көферлек булыр дигән булып, Кит өстәл янына күчте. Тамакның кытыгын бастырып, аш казанын тынычландыргач, хәл-әхвәл белешкәндә башлаган сүз ызанына кирип киттеләр яңа байлар. Вахапов халык теленнән алынган берәр үткен гыйбарәне, әйтемне, күзәтүне урынында, вакытында кыстырып куя белә. Карашы ягымлы. Илаһи ихтиярын күрсәтеп, Гали баба унтагайларны төсле иягедә алга чыгып тормый. Улы башын алгарак авыштырганда, муен ияге әрсезләнеп китеп, алга асылынып төшә. Андый вакытларда Кит карт күренә. Хөкүмәт белән тартышу ахмаклык. Аны бәреп төшереп була. Әмма җиңеп булмый. Анда да күңеле кара кешеләр җитәрлек. Китнең ваемсыз гына әйткән бу җөмләсен Сәйит акыл казанына үткәрде. Һәм аның хаклы булуына кат-кат инанды. Хөкүмәт безгә хезмәт итү өчен яратылган оешма ул. Без җир асты кешеләре, чын хуҗалар. Моны исеңдә тот. Мажар сыйры мөгезедәй алга чыгып тормасак та, безнең йогынты һәр тарафта, һәр даим сизелеп торырга тиеш дип дәвам итте фикрен Вахапов. Барыр юллар кисешеп, хакимият хуҗалары яшәргә бирмәсә нишләргә кебек, Сәйитнең саф күңелдән әйтелгән самими соравына да җавабы әзер. Мөмкин чаклы дус яшәргә тырышырга. Барысы белән түгел, җитәкче оешмалар бигрәк тә шул ук гавам малын бүлеп,
үзләштереп сатып утыручылар белән әшнә яшәргә кирәк. Әшнәлек татарыңның бүсере ул, браток. Әгәренки алар теләмәсә дигән икенче бер катлы сорау төшә Сакманов теленнән. Кит фәһемле итеп аңлатып тормый. Туры җавап бирүдән тайшана, кем булуына карамастан төпшенгән кешене җене сөйми. Шундый вакытларда бер уч йокы даруы капкан кешедәй йөзенә ваемсызлык пәрдәсе тартып төшерә. Кешенең фикер сөрешен, сөйләм рәвешен, хәяткә мөнәсәбәтен арка терәгенең ныклыгы билгели. Вахапов байлыкны көчәнмичә, нерв күзәнәкләренә авырлык китермичә таба. Үз ягына җайлап авыштырып куелган улактан гел акмаса да һәр вакыт тамып тора. Тамчыдан күл җыела. Сакманов сабахтан акшамга тикле койрыгы артыннан түмгәкләнгән мушкәй төсле йөгереп, баскакларын узырчы атлар көненә төшерсә дә, әллә ни майтара алмый. Игелекнең хәлләре кылдый-былдый килеп, Сәйитнең ата казга сәлам бирүдәй көннәрдә булгалады. Шул ук вакытта игелек җаваплылыкның азын гына үз өстенә алган оешмалар арасында төшеп калганнардан түгел. Байлык өстәлә процентлары килә тора. Нәфис кымтырыклый. Җир майына ясалма кушылмалар, каучук кебек җиңелрәк кәсепле юлга чыгып, Вахаповтай ваемсызрак яшисе килә Сәйитнең. Берничә кат кылын тартып карады Китнең. Якын китермей. Бүген шул хакта сүз катып карамакчы булып, киренке утырды. Иркенләп җәелеп китә алмады. Җае чыкмый, дөресрәге, дошман якынлашуын сизенгән мал төсле Нургали ләтчә юнәлешен һәр даим алыштырып тора. Нәк кирпе, кул белән алып булмый. Җитмәсә, шайтан төкереген азмас каптымы, Нургалине җыруга тарта. Борынгы авыл көйләренә гашыйк бахыр. Моңын китереп бетерә алмаса да, көчле тавышы калтыранып чыга. Бугазына мандалина урнаштырганнар диярсең. Тыңлаучы мәнфәгате турында баш ватмый, үз шәхси ләззәте, күңел сөенеше өчен чыгара сүзләрне. Үз гали җанаплары өчен булгач, татар халык җырларын дөньясын онытып, иләсләнеп, күзләрен яртылаш йомып, бик күп каршылыкларны җиңә-җиңә бауырдан ук күтәрелгән авазына ярдәм итеп, көй җаена башын чайкап, кул башларын, җилкәсен, аркасын уйнатып, сәрхүшләнеп башкара. Биредә аңа тиң кеше юктыр. Иң күренекле сәхнә стаңда аны кабатлый алмастыр. Бу гадәте аның өчен коткаручы серле таяк. Бизнес мәсьәләләрендә ашылып, актарылып китәргә вакыт җиттеме, ул такмазага күчә. Бик күңелле булды сездә. Сез дә килегез безгә дигән сүзләре белән аягына турып баса. Утыры ашыга, ата дәрте ана сөте белән кергән акыллылык галәмәтеме бу, әллә булгавыр, буталчык замана өйрәткән хәйләме, мәкерле бер алыммы? Артыграк төшереп, теле тегермән ташын авыр әйләндергән очракларда да кабартма иреннәрдән тирәлек өчен файдалы хәбәре чыкынмый. Вахаповның язгы үләнгә чыккан кылын төсле иркен, көчәнешсез яшәвенең чыганагын Сәйит белә. Әсеренә төшенә алмый, тыйылган алманы татып карыйсы килә игелек ширкәте сәрвәренең. Шайтан гел кытыртып, кытыклап тора. Кемдә хәбәрдарлык, шул хуҗа безнең чорда. Дәүләт малын бүлеп утыручы даирәләрдә Сакмановның артык ышанычлы шымчылары юк. Ул читтән килгән кеше. Дарухана, ашхана, бензин агызучы бина оешмаларының биржага куелып сатылуы турында хәбәрне алуга Сәйит хадимнәрен шунда йөгертә. Соңга калган булып чыга. Аларны инде берничә көнлек Вахапов, Бабурин, Халяпов кебек өлгерләр сатып алган булып чыга. Бу кыенлыктан вакары генә чыгу юлларын эзләп, игелекнең генераль директоры шигәләрен кызартып бетерде. Ярдәм көтмәгәндә килде. Язмыштыр инде. Шул вакыйга Сәйитне четерекле киренке юлга алып чыкты. Нургали Вахапов көннәрдән бер көнне чираттагы очрашуга ширкәтнең баш инженеры Мустафа Гадилевне алып килде. Буйга сынга ләкин булмаса да бик һавалы, тәкәббер тота үзен. Тик күзләре куркак, өйрәнүчән, шикләнүчән тоелды Сәйиткә. Хәмер ярата һәм тиз исерә торган ушан кеше булып чыкты. Үзенең күп белүен, һәр тарафта таныш белешләре, туган тумачасы утыруын яшермей. Сәйитне иң гаҗәпләндергәне шул булды. Вахапов Гадилевне лыкылдавыннан туктатмады. Кисәтү ясамады, шабуыннан тартмады. Йөзенә балавыздан эшләнгән ясалма битлек төшереп утыра бирде.
Киренке тотты үзен, жырулары турында да онытты. Шактый кызмаша Мустафаны тизрәк урамга алып чыгу ягын гына карады. Һәр очрашу файда китерергә тиеш. Мыскыллап килгән җигәрне юкка сарыф итәргә ярамый дип, Сәйит башның үзен генә кунакка алырга булды. Балашага түгел ич, әттәсенең балагына тагылып йөрергә. Сколько можно? Нургали абыйны, наставнигымны бик хөрмәт итәм. Ул миңа дөньяга карашымны тәртипкә салырга булышты, дип башлады сүзен Сәйит. Кунакны төньяк калавылында әзерләнгән мул вә симез өстәл янына түргә утыртып. Аңадан дәшмәкче идем дә, урынында туры килмәде, дип хәрәмләшергә булды тегесе. Мустафа авылда туып үскән булса да, шәһәр муафиклыгыннан 200-лек кагыйдәләреннән хәбәрдар булып чыкты. Сәйитнең аның белән тет-а-тет, ягъни мәсәлән, артык колакларсыз очрашасы килгәнен 7нче туймы белән сизенгәнгә шаяртып кинәләп алырга булды. Аны табасы иде. Мин Нургали абзыйдан башка кунакка йөрмим. Бирдәдер дип уйлаган идем. Машинасын өйннән булса да эзләп карыйм әле дип, куе кызыл трубканы күтәргән булды. Сәйит, кирәкмәс инде, эзләп тормыйк, башка вакытта, дип кабаланып, сикереп торырга тиеш иде мантыйк кагыйдәсе буенча. Таушалган адәм баласының януы юктан, иләк-шиләктән, әтрәк-үтрәктән башлана. Сакбанов ай төсле битараф, ваемсыз чырайын тәрәзә ягына борды. Әгәр чын-чынлап шалтыратып, китне эзли чакыра башласа, бу адәм белән исәнлеккә зыян китереп, мәҗлесләп утырасы булмас. Берәр хәйлә табып, урам шатында очрашкан чит ят этләр төсле иснәнеп, тиз генә аерылышырга. Больше белешмәскә. Химия технология институтын үзенең әйтүенә караганда, кызыл дипломга төгәлләп, тап кушылма берләшмәсендә мастердан цех начальнигы, хәзер ярты Казанны сатып алырлык матди куәткә ия ширкәтнең 2нче сәрвәре дәрәҗәсенә күтәрелә алмас иде андый ахмаклык эшләсә. Юк, эшләмәде. Шыпырт кына өстәл артына кереп утырды. Затлы коньяк салынган бәллүр шәркәне кулына алды. Беренчене гадәттә очрашу өчен күтәрәләр. Мин бүген безнең белән утыра алмаганнар өчен ишәргә тәкъдим итәм, диде Ваһаповның уң һәм сул кулы. Шәркәне авызына шүңкәйтеп куйгач, тәненә көтелгән җылылык инде, чырайына төс керде. Бер шешә аракы араларын Субханалла диярлек итеп рәтләде дә куйды. Сәйит аның йөгерек соры күзләрендә хәйләкәр шаян чаткылар биешүен сизеп алды. Сынымы, уйнымы? Сакманов кунагын аңларга, рухын үтәргә һәм үзе өчен мөһим елга ярына алып чыгуда файдаланырга тиеш. Сезнең тормыш рәхәт кем, Мустафа туган? Миңа менә бер үземә кыен. Дөньяма кара төн шикелле пычрак караңгылык төште. Көндезем матур, ямлы, ә кичләрем ямсыз һәм күңелсез. Майлы күмәч өстенә кара улдык сылау белән мәшгуль Гаделев хуҗаның моң зарын фикри буҗрага кертмичә, беренче җөмләсенә шат ябышты. Кабарган ачуы сырлы маңгайына, коңгырт чәчләренә менде, хәтта шәркәсен дә читкәрәк итеп куйды. Адәм баласын мин-минлек шаукымы, үзен зурга кую, кәпрәю вакытлыча күтәреп, үстереп куярга да, киресенчә, җир суалчаны дәрәҗәсенә төшерергә дә мөмкин. Сәйит туган, сез чын-чынлап мине кемдер айрым алганда Ваҡаф шулай рәхәттә яшәтә дип уйлыйсызмы? Урысларның «Жить у папа за пазухой» дигән мәкале бар. Нургали абый исән чакта сезгә җил яңгыр тими инде. Вакытында сөтле чәй ичеп, мәйен капкалап, рәхәтләнеп утырасыз җылыда. Вакытында, дип Сәйит затлы ашау ишүнең файдасы турында сөйләмгә кереп китмәкче иде. Аны шактый усал, үз көченә ышанган тавыш бүлдерде. Сезнең якын дустыгыз минем аркада байыды. Минем аркада балдамайда йөзә, беләсегез килсә. Сәйит йөзенә гаҗәпләнү, аптырау, ышанмау чыгарды. Күзләрен түгәрәкләде. Янәсе, кайын тузы да күтәрә алмаслык әкият сөйләмә. Көлкегә калырсың, әдәм рисуайы булырсың. Тәбәнәк буйлы, симез, пеләш кеше бер кайшанда 7 пот туз ашап бетерсә дә, озын буйлы, бөдрә чәчле, арык бәдәнле була алмаган шикелле, якын дустың Ваһаповта мин аңа ярдәм итмәсәм, оргсинтезда смена мастеры дәрәҗәсенә җитеп, шунда шәреп күптәннән гүр иясе булыр иде.
Кешенең шын йөзен белү өчен аңа дәрәҗә биреп, я исертеп кара диләр. Йомык кына күренгән Мустафа бик сүзчән булып чыкты. Йөрешенә шаклы үзгәрде. Гәүдәсе җиңеләеп китте, көлеп куйды. Сәйиткә ире генә карап алды да дәвам итте. Сыр итеп кенә әйтәм. Минем хатын бик беләсең килсә, шәһәрдә иң олы берләшмәнең баш экономисты, энем Газком имуществода җаваплы эштә. Соң, причем монда алар, дигән булды Сәйит. Мондый наданлык шактый салып алган кунакны тәмам шыгарыннан чыгарды. Хатын безгә арзан бәягә шимал җибәреп тора. Энекәш вакытында нәрсәне прихватизировать итәргә кирәклекне колакка алып бара. Энеңнән әллә ни файда юктырла. Татарстанда якын арада ни нәрсәнең сатуга, аукционга чыгарыласын бер атна алдан белеп торабыз. Арттан килеп хап, шулай 3 заправканы, 2 аптеканы шалкан бәясенә сатып алдык. Тагын 2 заправканы кисәгә салырга җыенабыз дип, Сәйитне ышандырасы килеп, соңгыларның кайда урнашканнарына чаклы әйтеп бирде. Китнең үзеннән курыкмыйча, сер шишкәненә үкенмичә, Гадилевнең җәйлеп сөйләнүенә шаклар катып, кирәкле хәбәрне баш дип аталган компьютерга салып утырды хуҗа. Вахапов янында да Мустафаның үзен иркен тотуы, братокның әледән-әле аның салпы ягына яшьләвек кыстыруы исенә төште. Булганына шөкрана итеп яшәргә иде дә. Юк шул, кымсызлыгы җиңде. Сәйит икенче көнне үк Гадилев атаган ягулык яларын кулга төшерү хәстәренә кереште. Икесен дә шактый арзан бәягә сатып та алды. Икътисади хәле рәтләнеп, куәтләнеп китте. Әмма сизгере Вахапов белән араларына юеш таракан төште. Күрешүләре сирәгәйде, кунакка йөрүгә Хирис Нургали Сакманов конторасының бусагасы аша үтүдән баш тартты. Аның каравы Мустафа Гадилев белән аралары җылынды. Тымызык Саран Нургали киштеки генә матди югалтуында авыр кичерә. Әйтерсеңлә, тәненнән бер тотарлык ит кисеп алалар. Сакманов Вахаповның холкын фигылен яхшы өйрәнгән кеше буларак, мөнәсәбәтләренең тик тумалдан гына җайланмасын, үпкәчел китнең тиз генә гафу итмәсен аңлап, беренче адымны ясарга ашыкмады. Урысның теләсә нәрсәне сыйдыра һәм тиешле җиргә илтә торган авоськасы бар. Ул да шуңа таянды. Хаталанды. Шаушулы тормышны өнә бетермәсә дә, Сәйит дуслык һавасын ярата. Шул ук вакытта җилкәгә орынудан туган, мәҗбүри булмаган өстән генә якынлыкны кабул итми. Дуслары күп түгел. Әгәренки кемнедер йөрәгенә үткәрсә, ул аны ахыргача хөрмәт итә. Турлыклы кала. Дуслашып йөргән кешесе белән аралары суынгач, Хәлил: "Сәйит, син юкканы рәнҗитәсең. Ул бит яхшы кеше" дип киңәшен бирә башлагач, яхшы кешедән күбрәк сорала дип сөйләшүгә коры нокта куйганы хәтерендә. Улгая барган саен дуслашу, илаһи якынлашу кыенлаша, булганын саклый белү ихтыяҗы туа. Борынгыдан безгә күчә килгән җырларында халкыбыз дуслар кирәк дөнья көтәргә дип юкка гына айга карап моңаймагандыр. Вахапов белән мөнәсәбәтләре катмарланып китү миен туктаусыз бураулый, үзгә фикер керми башына. Игелек мәшәкатьләреннән бушаганда күңелендә 2 шәхес: Фәридә, Нургали. Вахапов юк барга исе китмәгән кебек, тыштан тыныч, ваемсыз, үпкәсез күренсә дә, аның шиген чыксалар, оясына таяк тыксалар, кышкы йокысыннан уятылган аюдай, теләсә кемне чәйнәп үзәргә әзер торуын Сәйит исәпкә алмаган, дөресрәге белеп бетермәгән икән. Миңа аяк чала башлавыңа түздем. Инде минем өлешкә керә башладың, диде бер очрашуда Вахапов. Тышкан җир астын казыган да мәшегә тап булган. Шуны онытма. Китнең бу сүзләрен йөгенешле бәйләнү, ваклану дип тапты Сәйит. Ашык базарлы, ирекле ил төзибез дип әтәчләнәбез түгелме соң? Ашыктан ашык сөйләшергә кирәк булыр. Сәйитнең аны югалтасы килми. Ут чыкканда җил астына качарга ярамый. Сәйит белән Нургалинең аралары кыл сыймаслык, үткен пышак кермәслек тоелса да, дуслыклары рухи якынлыкка корылмаган тышкы, ясалма аралашу гына булып чыкты. Әүвәл Сәйит Мустафа Гадилевкә үпкәләп йөрде. Күрәсең,
теге салган баштан хуҗасына Сакманов белән очрашулары турында сөйләп ташлагандыр. Кеше үзе телен озын айтмаса, башка зат аның миенә, күңел түренә үтеп керә алмый. Халык кәкре агачта кар тормас, алама кешедә сүз тормас дип юкка гына зарланмагандыр. Атка иярсәң ат булырсың, тайга иярсәң тай булырсың дип тә агайыны юкка гына әйтмидер. Сәйид Ваһаповның баш инженеры белән ашыктан-ашык сөйләшеп карарга булды. Сөйләшү, аңлашу Сакмановның машинасында булды. Игелек башлыгы алдан уйланылганча юри хисләнеп, хыялый романтикага бирелеп алды. Мин Нургали абыйга мәңге бурычлы. Хатыным өчен үч алу юлын күрсәтте, ярдәм итте. Хәзердә мәрхәмәтеннән ташламый дип башлады сүзен, һәм озак итеп бер дә иренмичә Ваһаповны мәдхия гөлләре белән бизәде. Гаделев машинаның эшен орынтын яшертен иңләде дә: "Әйдә, Сәйид Яруллович, йөреп кирик әле. Һава яратам мин." Куркып яшәргә өйрәнеп беткәннәр булар дип көлемсерәп алды да Сәйид, кунагын якындагы тарты кырыкка әйдәде. "Мин сине, Сәйид, яраттым, якын иттем. Безнең шырда сирәк очрый торган ихласларның берсе син. Хәзер минем фикерне тыңла, акыл казаныңда кайнат. Үзең нәтиҗә яса. Синең сәрхүшләнеп, алданып йөрүеңне теләмим." "Тыңлыйм, Мустафа", диде Сәйид, тавышына, чырайына ваемсызлык, ис китмәүчәнлек чыгарып. "Каты әйтсәм, ашуланма. Үзеңне акыллыга санап йөрсәң дә, мәми авыз икәнсең. Ваһапов синең хатының өчен башын илмәккә тыгар идемени? Таптың кешесен. Ул элеккеге чәпләп явызы Андрей Северцевны күптәннән аулап йөри иде. Изенә төшә, җаен китерә алмыйча интекте. Синең фаҗигаңнан кул җылытып калды. Әгәр дә җинаят өстендә тотылсагыз, соңыннан хөкемгә тартсалар, аның җавабы әзер. Хатыны өчен үч алды. Бензинны ул алып барды. Шырпы аныкы. Северцев тәрәзәдән сикереп исән каласы иде. Сакманов аны махсус җиһазлы мылтыктан атып үтерде. Кеше каны, кеше җаны аның намусында. Бетте китте. Ул шаһид кына, условно 6 ай. Синең баш каторгада чыри." "Юкны сөйләмә", дип кенә әйтә алды. Башына кургаш яңгырдай төшкән авыр сүзләрдән каушап калган Сәйид. Колакларына ышанмады. Иссе көнне өстенә чиләге белән салкын су тындырдылар диярсең. "Тукта әле, Мустафа, син бутыйсың. Ул миңа чын күңелдән ярдәм итте. Барысын да үзе оештырды. Шакал Северцев белән аның нинди алыш бирише булсын? Үзе бу темага керергә яратмый. Сорасаң җырлый башлый, гадәтен беләсең. Озын телләрнең лыкылдавына караганда Ваһапов карьерасын чәпләп тә башлаган. Ниндидер кара эшләрендә катнашып, кигән ис чыга башлагач, койрыкны сыртка салган. Караклар даирәсе сатлык җанны гафу итми. Чәпләп җитәкчесе судта безнең дусның исемен атаган, бик күп акча биреп котылган диләр. Җирәнне дә Северцевны үтертү өчен генә яллаган иде. Экзотика шап китте үзенә. Хәзер жан сакчысыннан ничек котылырга белми. Тегеңәрдә информация күп. Аларны мин мәңгегә, кабергә шәбергә береккән, бик якын кешеләр дип кабул итәм. Ваһапов белән Җирәнне. Син бик наив кеше икәнсең. Мине Җирәннең шефына бирелгәнлеге тәкъва кеше булуы сокландыра дип үзенекен тәкърарлады Сәйид. Алар икесе дә артист. Кеше алдында гына шулай кыланалар. Җирәннең Ваһаповка мунча яфрагы кебек ябышып йөрүенең тирәнрәк сире булырга тиеш. Акчага мохтаҗ кеше күренмәй. Гаиләсе барын югында белгән адәм юк. Башка галәмнән, НЛОдан безнең арттан күзәтеп йөрү өчен җибәрелгән диярсең үзен. Бу чаклы яңалыкны башына сыйдыра алмаган Сәйид, Ваһапов бит аны шукрак, телсез, әллә нимесме, әллә яһүдме ди. Аз сөйләшкән өчен генә шулай ди. Мин күп ылкылдым, үземә зарар. Янәдән исеңә төшерәм. Икесе дә артистлар. Драматикмы, комикмы, коммерческимы, анысын әйтә алмыйм. Җирән миңа хастаханәдә 3 ай ярдәм итте, саклады. Мин аңа бик рәхмәтле. Акчаны да бик аз алды. Зур сумма тәкъдим иткән идем, баш тартты. Сире бардыр аның, Сәйид Яруллович, ашыкма. Аның кемне саклаганы соңрак беленер. Соңгы җөмләң белән нәрсә әйтергә телисең, диде, ишенә суык, борчылу, шом йөгергән Сакманов.
Бәлки ул сине терелеп бетмәс борын чыгып качмасын. Безгә ул исән килеш кирәк булыр дип саклагандыр, диде көлеп куйды. Сүзне шаярту ярына борырга иде исәбе. Өрмәгән эттән куркырга кирәк. Ул сразу тешләп ала, иткә төшә. Мустафа, зиһенемне бута бетердең. Аягында басып торганны башына бастырдың. Акылга сыймый. Әхмәдиша абзый гайре мәхкул нәрсәләр сөйлисең дияр иде. Гадилев үзе дә тирәнгә кирип китүен аңлады. Бу сөйләшү безнең арада калсын. Икесе дә үчле адәмнәр. Тагын бер соравым калды, Мустафа. Син бит без теге йортны хәл кылганда анда юк идең. Шунда булган катнашкан кешедән бүтәнрәк хәбәрдарсың. Читтән күзәтеп тордыңмы әллә? Миңа абзый барысында бәйнә-бәйнә сөйләде. Хатын белән икебезгә хәтта. Бу бит сату, мине генә түгел, үзендә. Капканга тыгу, диде Сәйид тамагына балык кылчыгы кадалган кешедәй тотлыга. Ялгышасың. Ул тылын ныгыта. Үзенең бу җинаяттә катнашуын очраклы итеп күрсәтергә тырыша. Салган баштан хаталанган янәсе. Сразу тәүбә иткән. Бөтен гаип синдә. Ни әйтергә дә белмим. Син минем дөньяга карашымны, якын кешеләремә мөнәсәбәтне үзгәртергә тырышасың кебек. Үзеңне Вахапов юлламадымы минем янга? Провокация белән. Бар әле син, теге Ахламонны тикшереп кылларын тартып кайт дип, шефың үзе җибәрмәдеме? Синең алибиң юк. Мустафа Гадилев үпкәләгән балалар сыман шырайын сытты, авызын кыйшайтты. Берничә адым читкә атлагач, кире борылды. Күңелеңне, шикләнүеңне аңлыйм. Безнең мөхиттә кругом алдау, ялган, күз буяу. Булдыра алсаң, ышан. Кешләмим. Соңгысы. Мин Вахаповның мотор исемле фирмасыннан киттем. Аерылып чыктым. Müstәкыйлек алдым. Мине югалткач, иптәш утлы табада боршак төсле сикернәчәк әле. Нәрсә бүлешмәдегез соң? Үз ягына кайра, бик күп кирәк аңа. Әллә ничә коттедж салды, берничә фатир сатып алды. Кешегә ничә йорт, ничә фатир кирәк соң? Барысында да яшәп булмый ич. Малайы урыс кызы белән турып маташты. Үзен 3 бүлмәле фатирыннан куып чыгардылар. Әттәсе яңаны сатып алып бирде. Бу дөньяда мәңгелек калгалар юк икән. Вахаповны мин бөтенләй белмәгәнмен. Сакмановның утырып алыйк дигән тәкъдимендә кабул итмәде Гадилев. Башка вакытта, соңрак дип, үз машинасына утырып китеп тә барды. Ахыры күңелсез бетәр кебек тоелды Сәйидкә бу очрашу күрешүләрнең. Туйымы алдамый торган иде. Шул арада Төнья Кала авылында да караңгылык ингән. Күк йөзенә инҗе мәрҗәннәрдә йолдызлар сибелгән. Ничек шулай асылынып торалар? Ягылып төшмиләр икән ул мискинкәйләр? Йолдызлар аңа күз кыскандай тоелды. Янәсе, сәлпрәеп төшмә. Безгә монда бакый вакыт асылынып тору җиңел дип беләсеңме әллә? Мин шундый карт инде. Мин бит әле юньле кешеләрендә хәтерлим дип, йолдызларга кулын изәп, капканы узды. 24-нче бүлек. Күк йөзен калын болытлар, кояш сагышлары каплаган көннәрнең берсендә ярдәмчесенә телефоннан Вилсур Садыйковны эзләп карарга кушты. Сәйид сугыштан, урыштан, үч алудан гарык булган иде. Аның Фәридәне өенә төшереп, тыныш кына ата мәче кебек мырлап, иркәләнеп кенә яшисе килә. Мөмкинлек бирсәләр, сәясәт белән шөгыльләнер, үзе белгән алымнар, ысуллар ярдәмендә милләтенә, халкына хезмәт итәр. 17нче ел инкыйлабына чаклы мәгърифәт, мәгариф үсешенә мөһим өлеш керткән олы шәхесләрнең эшчәнлеге, тормыш юллары, дөньяга карашлары белән танышып чыкты. Сыкланды, тәэсирләнде, үзе өчен үрнәк өлгеләр билгеләде. Вилсур Садыйков төркеме белән бәйгене, бил алышуны туктатып, үзара килешү төзеп, бары тик алыш-биреш эшләре белән генә шөгыльләнергә булды. Җитте, булды. Күпме кан куелды. Рафаэль, Зөлфия, Анатолий Павлович кебек бер гөнаһсыз кешеләр җир астында ята. Яшәргә дә, яшәргә иде әле аларга. Бик озак эзләделәр Эдельвейс башлыгын. Инде телефоннан тапкач та очрашудан баш тартып кыланды. Ышанмады. Сакманов аңа каршы
теге вакыттагы шикелле чираттагы тузак әзерлидер дигән фикерендә нык торды. Ахыр чиктә мин риза, тик ике яктан да сакчылар бер тигез санда булсын. Шәһәрдән читтә очрашыйк дип ризалашты. Без икәү генә арадашчыларсыз очрашыйк. Икебез дә рульдә килик. Беребезнең машинасына утырып, икәү генә сөйләшик, аңлашыйк дигән фикерне әйтергә кушты Сакманов. Акча таләп итмәсме, диде Вильсур балаларча бер катлылык белән. Фирмаларының банкротка чыкканын беләмиш мин. Безнең икътисади хәлебез яхшы, курыкмасын. Сакманов очрашу урыны итеп, үзенең Матюшиныдагы йортын, Тасма берләшмәсе каршындагы мәйданны, башка бик күп урыннарны тәкъдим итте. Вильсур тормышка отыры ябышып ята икән. Үләсе килми, үзе өчен аз гына куркынычсыз күренердәй урыннарны кире какты. Кабмин каршындагы машиналар куя торган урында очрашыйк дигән тәкъдим алынды Садыйковтан. Сез ул тирәдә эшләгән кеше танырлар, сәламләп вакытны күп алырлар, диде Сәйид, ул тирәдә күренеп йөрүне өнә бетермичә. Зато исән калырга шанс күбрәк булыр. Ярый, мин риза. Иртәгә сәгать 3-тә. Юк, бүген, дип үҗәтләнде Вильсур. Сакмановка капкын куярга вакытны азрак калдыру иде нияте. Бер тәүлек эчендә ул снайперларын һәр шардак башына утыртып чыгачак. Америка президенты Джон Кеннедины үтергән шикелле хәл кылырлар үзеңне. Шигегез зур, миңа ышанычыгыз аз булгач, бер сәгатьтән очрашырбыз. Вильсур ике таза егете утырган машинага үзе артыннан барырга һәм күз иңләрлек бер тыкрыкта калырга кушты. Бүрегә кунакка барсаң, этеңне калдырма диләр. Күн пинжәге, дөресрәге шуар күлмәге астыннан бронежилет киде. Ике кара Волга тантаналы җыелышка чакырылган кунаклардай янәшә килеп басты. Тынлык. Сәйид кунакны үз машинасында көтеп торды да, Вильсур оясыннан чыкмагач, аның янына күчеп утырды. Артка утырыйк дигән тәкъдимен Садыйков кабул итәргә мәҗбүр булды. Узып баручыларның игътибарын җәлеп итмик әле. Шактый сәер иде ике дошманы төркем абруйларын янәшә күрү. Вильсур әмере белән нишәмә тапкырлар Сәйидне теге дөньяга затырга тырыштылар бит. Яраткан хатынының, энесенең үлемендә дә аның катнашын инкар итүе кыен. Мансурны, Тәпләп хуҗасын, Эдельвейснең арка терәге Андрей Северцевны һәм башка бик күпләрне вакытсыз гүр ияләре итүдә дә хәзер озын бармаклы кулларын тез башларына җәеп утырган Сакмановның катнашы юк дип исбатлавы, белгәннәрне шуңа ышандыруы кыен. Шайтаннан иман сорап килгәннәр диярсең үзләрен. Машинасыннан чыгып, аның ягына атлаганда, Вильсур ирексездән Сәйиднең төз гәүдәсенә карап сокланып куйды. Киң кайыш белән тарттырганнан соң да, йөкле хатыннарныкы кебек бүлтәеп торган корсагын бер дә хупламыйча капшап алды. Кайян килә бу симерү, диета тота, атнасына бер көн авызына кайнаган судан башка ризык капмый. Бандитне нә вакытта, пуляда, симез шашлык белән бәлештә алмый. Ярый хит, шәшенең аклыгы белән аны куа килә. Тиздән ике блондин булабыз инде. Уендан нәрсә аның? Белгән юк. Туктале, бу юлы дилбегәне үз кулыма алыйм әле. Диядән биек фил барын белеп торырга тиеш. Нәрсә, Сәйид Яруллович? Сезгә тагын безнең тир түгеп тапкан акчаларыбыз кирәк булдымы? Бушлай серкәдә татлы тыйламы, диде Садыйков, исәнләшү, кул бирешү кебек вакыт-төяккә кадерле вакытны әрәм итеп тормастан. Ал байлыгымны, ал соңгы тиенемне, үземә генә кагылма. Кызым әле балагына, аны үстерәсем бар. Сөйләшү бурычларны түләүгә, малны бүлешүгә килеп терәлсә, ул әлбәттә инде теше тырнагы белән карашачак. Булай сүз өчен, дәҗҗалның күңелен йомшарту өчен генә әйтүе. Махы бирмәстән генә. Соңыннан телен вакытында тыйнап куя белмәве дуга белән пешән шабу өчен үкенде. Тутый кош теле аркасында читлеккә кергән. Шуңа күрә көлүе дә сыйык чыкты. Шынында Вильсурның үз куркуын яшерергә тырышуы иде. Көчле эт алдында боргаланган әнчеккә охшап торуын аңламады. Нишләп бу тәртәгә тибә, бүренең башын табага салсаң да тәгәрәп төшәр диюләре дөрестер күрәсең, дип уйлап алды Сәйид. Сүзне чакырган кеше буларак мин башларга тиешмендер. Җитди сөйләшүгә әзер булмасаң, бу юлы сингә күчәргә итте. Мин үз машинама чыгып утырам. Аерылышабыз. Бөтенләй очрашмаган кебек. Әйе, күпме утлы яшелне өйрмәләр үтте безнең газиз башлардан. Мин шүт-шүт исән калдым. Синең күпме егетең әрәм булды. Араларында барысы да шакал булмагандыр.
Ул хәлләрен искә төшерсәң, үч сакласаң, янәдән сугыш юлына чыгарга гына кала. Ә мин сине башка ният белән чакырдым. Тыңлыйм, син заманаларның нык үзгәргәнен тоясыңмы? Замана гел бер инде ул, үзебез үзгәрәбез. Садыйков аның ягына борылып, гаҗәпләнеп карап алды. Күптән түгел, хукуклы караклар җыелышында мөнәсәбәтләрне корал ярдәмендә хәл итү тыела дигән карар кабул ителгән. Бу карарны үтәмәгән, килешүне бозган һәркем үлем җәзасына тартыла дигән өстәмә ясалган. Чынында, урам төркемнәре арасында да канлы бәрелешләр кими бара. Авторитетлар утырган машиналар азрак шартлый, ялланган үтерүчеләрнең иҗат дәрте кими, сүрелә килә. Дөрес, башка регионнарда хатын-кыз киллерлар гаерләнеп бара диләр. Татар хатыннары, өй тавыклары бу дәрәҗәгә күтәрелмәсеннәр иде. Бәлки аларның урыс, хахол, яһүд, азик ирләренә ястык булып яшәүләре хәерлерәктер бу очракта. Без эшебезне башлаган дәврдәге шикелле Вильсурның комсомол үткәненә дә ишарә бар иде. Таналар белән кәйф сафа кору, төннәр буе рестораннарда типтерү, хәмер белән теләсә ничек шаяру, соңыннан берәр тәүлек ваемсыз гырлап йоклаушыры узып бара. Канлы рушлар, көппә-көндез атышулар, тоткыннар алу, күп кеше катнашындагы җанҗаллар милиция әһлеләренә дәүләткә сводка бирү һәм чираттагы йолдызны алу өчен генә файдалы. Куркып, сагайып пышмакка кысылып утырган Вильсур сүз кыстырып куярга җөрьәт итте. Biz аларга булай да үзебезнең ахмаклыгыбыз аркасында нык ярдәм иттек инде. Бер-беребезне тотып биреп. Мин үзем дә туйдым бу тормыштан. Көндәшенең фикерен баш ымы белән хуплап, Сакманов үзенең концепциясен ачуны, җәюне дәвам итте. Мылтыклар, мәргәннәр бәйгесе чорыннан икътисади, сәяси көрәш дәвренә кирип барабыз. Хәзерге бизнеста җиңеп чыгар, дәүләт структуралары белән дуслаша, тартыша, ярыша алыр өчен арадашчыларыбызга, үзебезгә нисбәтән кырыслыкны һәм таләпчәнлекне арттырырга кирәк. Вильсур дәресен әзерләп килгән мәктәп укучысы төсле, олы балдаклы кулын Сәйитнең бармакларында бизәнү әйберләре күрмәгәч, балдагын салып калдырмаганына үкенде. Өскәрәк күтәрде. Сүз сыры янәсе. Җинаятьчел мөхит белән бәйләнештә тормаган сату алу оешмалары янау һәм талау объектына әйләнәчәк. Сез үзара сугышны, бүлешүне, үтерешне туктатырга дип тәкъдим итәргә чакыргансыз дип уйлыйм. Мин үзем дә шул фикергә килдем. Арыдым, туйдым. Табышыгызның күп мөлеше кораллы саклаучылар, гафу итегез, киллерлар тотуга китә. Садыйков җавап бирергә ашыкмады, серне ышкындырып куймагае. Хәер, ул табышыгыз күпме дип сорамый ич. Санаганым юк. Яртысы 40% китә торгандыр. Үзара сугышны туктатсак, аларның байтак өлешен кыскарта алачакбыз. Тынычрак йокларбызда, күңелләребездә душманлык сакланса да, ул явыз көч булып тышка чыгарга тиеш түгел. Казан каласының тынычлыгы икебездән генә торса, мин риза, диде Вильсур. Без шәһәр өчен җавап бирмибез. Үзебезгә, ярларыбызга кайтып төшәргә вакыт. Ә саклау, яклау эшләрен милициягә тапшырырбыз. Без ниһаять аңларга тиешбез. Бу дөньяны усаллык белән җиңеп булмый. Инсафка килергә вакыт кебегрәк фикер белән тамамлады Сәйит сөйләшүне. Батыр булсаң батырлан. Үлемең булмасын хатыннан дип хак әйтәләр икән дип шактый сәер җөмлә кыстырып куйса да, комсомол узаманы сөйләшү аңлашудан шулай ук канәгать иде. Бик озак сөйләшеп утырдылар Сакманов белән Садыйков ул көнне. Бүлдерүче булмады. Дусларча кул бирешеп аерылыштылар. Соңыннан Сәйит Вильсур белән аңлашуга шул чаклы вакыт вә җигәр әрәм иткәненә үкенде. Чөнки шул көнне үк Эдельвейс ширкәтенә башка җитәкче сайлап куялар. Берничә көннән комсомол узаманы көтмәгәндә төрмә бусагасын атлап уза. 25-нче бүлек. Ул көнне Сәйит Фәридә фатирында кунып калды. Уйламаган җирдән. Тәкъдирдә шулай язылган булгандыр. Төнья кала авылында мунчада юынып кайтканнан соң мәхшукасын өенә китереп куйды. Беренче катта малай-шалай кебек шапы-шыпы килеп үбешкәч, шәфкать туташы өскә менеп китте. Чыгу юлына борылган бәхетле ир күзләренә ышанмады.
Әле генә бер җан иясе күренмейді тирәюндә. Җир астыннан килеп чыккандай, урам юлында 2 яшүсмер аркылы басып тора. Багана башындагы утның яктылыгы йөзләренә төшә. Сәйитнең хәтеренә берсе озын гәүдәле, бүрткән битле, калкан яңаклы булып кирип калган. Икенчесе Дон Кихотның турылыклы Санчо Пансасыдыр инде. Тәбәнәк буйлы, кара су йөзле иде. Мәсьәләнең нәкъ менә курашы, көр тавышы белән, кабыргасы белән калкытып куйды. «Батя, дай папироску. Курить охота». Тартырга сорауның бәйләнү өчен алдауч сәбәп кенә икәнне Сәйит яхшы белә. Кеше кулын тәмәкегә тыккан арада кастет я башка тимер белән башына китереп оралар. Аңына килгәч ул үзен эшке киемнән кан эчендә таба. Инде шактый шәбәйгән, һәр көнне диярлек спортзалда шөгыльләнгән, кул сугышларында азау теше чыккан Сәйит аучыларны тукмап, изеп ташлый алыр иде. Пышранасы килмәдеме, ирендеме шунда, алдан әзерләнеп куелган 25 патронлы марга пистолетын җәһәт кенә тартып чыгарып, кара көпшәне әле берсенә, әле икенчесенә юнәлтте. Җавапны татарча бирде. Тәмәкем юк, атып үтерә алам. Җиңел табыш турында хыялланган кәсепчеләр кискен борылып, төп көчне аякка төшереп, бер кеше сиярлык итеп, ярты ягы гына ачылган ишеккә янгынга тарган сарыклар кебек бер юлы килеп кысылдылар. Кыска буйлысы җитезрәк булып чыкты, куркыныч сызыкны беренче үтте. Озынның билдән түбән өлешенә Сәйит туфлиенең ышын татырга туры килде. Шинап җибәрде. Артларыннан куа чыкмакчы иде дә, җиңенә Фәридә килеп уралды. Шит ят тавыш ишетүгә аска йөгергән. Кемнәр алар? Нәрсә кирәк? Сакманов ачуыннан еш-еш суласа да, үзендә шаяртырлык көч тапты. Ике егет сине эзләп килгән. Фәридә апа чакырган иде диләр. Ул башка подъездда тора дип чыгарып җибәрдем. Җитди итеп өстәде. Шпана, таларга иде ниятләре. Сине шулай дулкынлаган хәлеңдә иңә җибәрә алмыйм. Мин дә кунасың, диде ханым катгый рәвештә. Өй артында машинам тора, шоферга әйтеп килим. Юк, урамга чыгармыйм, саклап торып таш белән тындырырлар. Телефоннан әйтерсең. Иркәләнеп елмаю. Тагын берәү, икәү. Тулы бер атлама абоймы? Мә ал. Барысы да сиңа. Кинәт килгән бүләк кадерлерәк була. Ир зат ялындырып кыланып тормады. Үзенең дә Фәридәне ташлап китәсе килеп тормый иде. Фатирга күтәрелеп, шишенеп, шалтыратып машинасын кайтарып җибәрде. Хуҗабикә кофеме, чәйме әзерләү хәстәренә кереште. Сәйит кулын чайкап алырга дип ванныга кергән арада телефон телгә килде. Ирексездән ачык ишектән хатынның бик теләмичә, соңрак гасабилы, ачулы җаваплары колагына кирип калды. Юк дидем ич. Бүген дә, иртәгә дә вообще вакытым юк. Үзем генә түгел, неважно. Больше мине борчыма, үтенеп сорыйм. Шап итеп трубканы урынына куйганда, куе кызыл каны йөзенә менгән иде. Шалтыратучының күзләре кулы шикелле үк каты, әрсез сүзләре тәненә, күкрәгенә кагылгандай булды. Нәрсә дип бит уятсыз? Мин мәхәббәтемнән булай гына баш тарта торган ирләрдән түгел. Син барыбер минеке булачаксың. Җылы якка күчеп китәбез. Сорамый, таләп итә. Шәхси милке диярсең. Ярый әле Сәйит тәрбияле. Йөгереп чыгып, телефонга ябышмады. Киресенчә, юыну бүлмәсендә Юрий озак маташты. Бер ни булмагандай өстәл янына чыгып утырды. Кофега өрә-өрә сорап куйды. Кемдер шалтыраттымы әллә? Мин эзләмиләрме? Теге егетләр, синең дуслар. Йөзе аның теләгеннән башка үпкәчел төсмер алды. Иреннәре бөреште. Фәридәгә үзен кулга алып, җавапны төйенләп куярга вакыт бирелгән иде. Энем, синең кайнышың кунарга кайтыйм әле ди. Мин алып биргән малы семейкада кунасы килмимени? Аягым ышый, салкын диме? Миндә шактый вакыт яшәде, өйрәнгән инде. Күмәчкә май ягып биримме? Күмәчкә май. Үзең генә ашасаң бик тәмледер ул. Кем беләндер бүлешмәсәң. Кемсә сине белеп, танып йөри, маңгайында тәкә мөгезенең үсүен күреп, шуннан ләззәт алып яши. Төрмәдәге төсле мин сине күрәм, син мине юк. Араларында кемдер торганлыгын Сәйит элек тә сизенә иде. Сер ныграк яшәргән саен тирәнгә шәшкән орлык кебек бүлтәеп бүселеп чыга. Кем икән ул гыйфрит? Фәридә үзе әйтмәячәк. Ник калды ул кунарга?
Белмичә яшәсә, җиңелрәк булыр иде. Теге хәшәрәтләр юлга чыкмаса, 4 хатынының 4-сенә дә мин бүген фәләнегез янында кунам дип ялганлап, барысында шәм төбенә утыртып, үз бүлмәсенә кирип ятып йоклаган Хива ханы төсле, хәзер киң ятагында детектив кисеп ятар иде. Ишекне каты итеп ябып чыгып китәргәдер бәлки дигән дуамал уйда үтте башыннан. Торып китә алмады. Әллә Фәридәне яратуы тоттымы, әллә үтәлмәгән бурычы тоткарладымы, ир урынында калды. Бүген барыбер араларны ачыкларга кирәк булыр. Ак кырау төшәр микәнни аларның сират күперләрен кичеп уянган мәхәббәтләренә. Гыйшык сөрмәсе шулай тиз җиберми икән? Әйе, аларның мөнәсәбәтләренә Сәйиткә билгесез явыз көч кизәнә. Үтік өмет белән дөресе хыял мунчаласыннан аркан ишеп яшәүгә ул риза түгел. Жанын көнчелек, хәтәр упкындай билгесезлек куши. Тимердән чыкылмаган ул да. Йөрәгемә яра салудан тәм табасың, Фәридә. Былай килешми. Вәгъдә иман, Сәйит. Әйткәнемнән баш тартмыйм. Ашыктырма инде, зинһар дим. Соңрак барысын да белерсең. Кашларын сындыргалап, кара күзләрен өстәлгә кадап өстәде. Тиздән мәңгегә синеке булырмын. Иясез ишәккә хуҗа табылыр. Сәйитҗан, алайык тупас кыланма инде. Вәгъдәле кыз 3 елдан соң да әйләнеп кайтыр дип шаяртуга бурырга тырышты Фәридә. Төшү сөйләргә, алдашырга өйрәнеп киттең түгелме дип, араларына бызның каян ингәнен белмәгән Сәйит хатынның җанын кидерде. Шын-шынлап үпкәчел тавыш белән өстәп куйды. Сабыр канатларымның сыну ихтималы бар. Аннан гаеплен эзләп йөрербез. Сак белән сак кебек. Аңлыйм мин сине дип арттан килеп Сәйитне кочаклап алды ханым. Үзенең дә йөрәге өзгәләнә. Киеренкелек суларга бирми, тынына ябыша. Сине түземле, шыдам, ышанучан булган өчен яраттым. Әмма дөресен әйтә алмый. Фәридә үзен сыйык сумалага килеп кунган карга кебек хис итте. Карга койрыгын тартып алырга көчәнгән арада башы ябыша, башын йолкып алган мәлдә койрыгы кирип бата. Талпынып тик тора икән ди. Фәридә дә менә шулай ике арада калды. Сәйитне ярата, аның белән бергә булырга тели. Явыз җирәннән, җәһәннәмнән курыккан кебек шикләнә, шөлли. Сәйит, зинһар, мине ташлама. Минем синнән дә якын, синнән дә кадерле кешем юк. Кайын күмере төсле кара күзләренә үтә күренмәле яшь бөртекләре төште. Иратның төнге кояшы хатыны диләр. Минем дәгел кояшлы буласым килә. Тик безнең арада бер нинди яшертен сер, әйтеп бетерелмәгән ялган, алдашу калырга тиеш түгел дип үзенекендә торды Сәйит. Синең яныңда көчсез бер күбәләк булып ышып йөрисем килә. Күбәләк бер көнлек ул, Фәридә. Син миңа гомерлеккә кирәк. Чагыштыруым уңышлы булмады. Хатын кызга бата инде ул. Сәйитнең бераз тынычланганын сизеп, баягы телефон турында Фәридә үзе сүз катты. Сине телефон шалтыравы борчый инде. Борчый дип, ир йөзенә, гәүдәсенә битарафлык чыгарырга тырышып, җилкәләрен сикертеп куйды. Машинаны кайтарып җибәргәнгә үкенеп утырам. Башкасы окей. Шалтыраткан кеше минем иске танышым. Сиңа хәтле очрашкалаган идек. Хәзер бәйләнә. Бергә Казаннан китәргә димли. Кырым белән кызыктыра. Яратмаган кешең белән оҗмахның да тәмухтан гайре булуын беләм. Озатып куярмын эскорт белән. Сәйит хатын кызның тинкәсенә тию, бәгырен яралау алымнарын яхшы үзләштергән иде. Синдә бала йөрәге, көнче йөрәк. 40тан узган кешене шулай алдап йөртсәләр, сакаллы сабый да, куш йөрәкле дә булырсың, диде Сәйит шактый төксе тавыш белән. Сәйит, җанымны телгәләмә, зинһарлап үтенәм. Вакыты җиткәч барысын да сөйләрмен. Хәзергә шуны кистереп әйтә алам. Мин сине генә яратам. Үзең хәл ит. Гомергә артыңнан эт баласы кебек ияреп йөрмәм. Артык мин игәүләмә. Сәйит үзенең бәйләнүендә, сорау алуында кире чыгуы кыен булырдай сазлыкка кирип баруын аңлады. Үзендә тукталырга көч тапты. Ни хакы бар аның шулай бәйләнергә? Аның өчен кем ул? Үзеңне бел. Куып чыгармаган өчен рәхмәт әйтеп, артыңны кысып кына утыр.
Синнән борынгы җырдагы кебек, старый муж, грозный муж чыгарга мөмкин. Җаның тәнең мәхәббәт белән тулы. Фәридәнең сулышы күтәрелүен, төшүен, йөрәген тоясың. Берәү белән дә очрашмыйча, сине көтеп утырырга тиеш булган мул. Гарип граба түгел ич, табигать үзенә тиешлесен таләп итә. Үзе латиф, акыллы, уңган. Сәйитнең катлаулы уйларын Фәридәнең кайнар сүзләре сулышы үзде. Сәйитҗан, синең белән очраша, яши башлаганнан соң, үземә берәүне дә, аны да якын китергәнем юк. Балабыз бары тик синеке булачак. Сәйитнең гаҗәпләнүдән, югалып калудан ябылырга хәле җитмәгән иреннәренә Фәридәнең кайнар авызы кушылды. Барча үпкә сагыш, кайгы хәсрәтләр, көндәшләр, дөнья мәшәкатьләре онытылды. Сөю сәгадәт сулышы гына калды җиһанда. 26-нчы бүлек. Бәгърегә төшә торган ямсыз, тәмсез озын-озак яңгырлардан соң тылсымлы нәкышләргә бай, ямле әбиләр шуагы килде. Кояш нурлары җиһанга җылылык сирпеде. Адәм балаларын яшәешкә җилкендерде. Чын-чынлап терелеп, депутат урыны өчен көрәшеп йөргән Сәйит һәр яңа көн өчен шатланып яшәде. Шул ук вакытта тормышның төрле кыйбла-кыйдгаларын, ашысын-төшесен күргән кеше буларак, ул бер нәрсәгә дә гаҗәпләнмәскә, һәр шәйне үз табигыйлегендә кабул итәргә өйрәнде. Үзенә үпкәләп йөргән Нургали Ваһаповның телефоннан шалтыратуын гаҗәеп бер күренешкә санамады. Әнә бит, бетмәс төкәнмәс күренгән пычраклардан соң һава ничек сафланып, яңа юлган тәрәзәләр төсле чистарып китте. Исәнме, браток? Ваһапов әле бу? Шул ук калтыравык, дерелдәвек тавыш, хәл-әхвәл сорашканнан соң төп фикеренә күчте. Минем предложение бар ие, табигать кышагына чыгып кирергә. Пикник диләрме әле? 3 көнлек дөньяда яшибез, ял итеп калыйк бер. Сарут булып кайгыга төшмәсә дә, җаны телгәләнмәсә дә, Сәйит араларыннан кара мәче үтүгә борчылып, эче пошып йөри иде. Нургали кебек уникаль кеше белән аралашуы кызыклы, гыйбрәтле иде аның өчен. Айгыры айга сикерсә дә, аңа да дуслар кирәк икән дөнья көтәргә. Шулай да Сакманов тәкъдимгә мөкиббән китеп сикереп төшмәде. Вакыты да юк, күңеле дә тартмый, моның сәбәбен үзе генә белә. Ашау-ишү табынында янәшә утырып, хәмер белән җылынып алгач, мәҗбүри рәвештә диярлек туа торган аңлашу төрттөрүләргә ул әзер түгел. Ихтыяҗы юк. Һәр кем үзе белгәнчә булдыра алганча, тәкъдирендә язылганча яши. Дәшүчене рәнҗетмичә, тагы да читкәрәк тибәрмичә генә баш тартасы иде. Чакыругыз өчен рәхмәт, тик Нургали ага, ачулана күрмәгез. Кәефем бер дә әлләкем түгел. Теге хәлләрдән соң үзегез беләсез. Миңа эшәргә ярамый. Мәҗлес күрке җибәреп, бүкәй булып утырасым килми. Чыбыкның теге ягында куркыныч тынлык урнашты. Табигатьтә агачларны тамырлары белән алып ташлый, хәерче йортларның түбәләрен туздыра, кешеләрне хәвефкә сала торган афәтле давыл алдыннан була торган пошымлы сәер тынлык. Ниһаять, тавыш килде. Ничек инде дуслар? Пусть иске дуслар чакыруыннан баш тарта аласың. Әллә кем булма әле? Йөрәгеңне йон баскан мәллә? Нургалинең үпкәшел, рәнҗүчән, хәтере калучан холкын белгәнгә, аның нөктәле төрттөрүенә бигисе китмәде. Аның алдында йөз суы түгәргә җыенмый. Шулай да соңгы таныр җөмләсе йөрәгенә тиде. Шул сүзләр белән Ваһапов аны Зөлфиясе өчен үч алу юлына алып чыккан иде. Адәм баласын хәтер йөртә, хәтернең хәтерен калдырырга ярамый. Ярый, мин риза. Миннән ни нәрсәләр кирәк булыр? Барысы да әзер. Көт, сәгать 4-тә синең арттан кирермен. Минем машина белән барырбыз. Үзеңнекен алма. Юри пышылдауга күчәргә итсә дә, тавышы барбер гадәти кешенең көчәнеп кычкыруыннан катырак чыга. Кызлар, алыйкмы? Андый ниятдә булсак, мин үз кызымны, Фәридәне чакырам. Юк, үзебез генә ял итик әле бер. Ирләр компаниясе. Нургалинең тәкъдимен кабул иткәч, Сәйитнең җаваплы эшкә алынасы килмәде. Кәгазьләрен караштырды да полковник Гаяров белән сөйләшеп алды.
Бездән көнләшеп, кызыгып, креслоңны саклап утыр әле анда кем? Иптәш будущий генерал. Без маевкага чыгабыз. Үзегезне тәрбияли, күңелегезне күрә беләсез, бывший хәерчеләр. Кемнәр белән? Ходай яраткан кулына чыгарып куяр юлына. Вахапов чакыра кунакка. Соң сез аның белән... Гаяров тызы бурышы үзендә булган симез мишәр сүзен кыстырды. Кит, дуслары берәм-берәм яныннан киткәч, хатасын аңлаган, тәүбәгә килгән. Соң булса да уң булсын диләр мәле? Куйнымда таш йөртмим берәүгә дә. Вилсур Садыйковка дамы? Хәтта аңа да. Ул бездә утыра, шуны беләсеңме соң әле? Кит аннан. Мин шатланыр дип шаяртасың инде. Ә миңәргә башкорт әйтмешли да лампочки. Билләһи дим? Элеккеге гөнаһлары өченме? Юк шул, за мелкое хулиганство. Бик баналь бер нәрсә. Яшь хатынын дәвалану йортына озатып, өйләренә исерек килеш секретаршасы сарын алып кайткан. Иң кызык вакытларында чөшчесе килеп кергән, үз ашкышы белән ашып. Кухнядан пычак алып, кодагый буларга ташланган. Вилсур чәчәк вазысы белән яраткан әбисенең башын арган. Реанимациядә ята һаманда. Хәзер Садыйковның башка гөнаһларын тартып чыгарабыз. Безнең системаның эш тәртибен сиңа сөйләп торасы юк. В курсе. Сезнең өчен дә куркам әле. Бергә җыелырсагыз, криминаль эшне көттә тор. Малайына машина алып бирешкәч, Гаяров Сәйиткә нисбәтән масаеп, ирләнеп, һаваланып сөйләшүен туктатты. Якынайып китте. Трубканы куяр алдыннан Сәйит Ярулович, сак бул дип өстәүне кирәк тапты. Фәридәгә дә хәбәр салды. Эфиоп гүзәле, аппагым, мине югалтма. Билеты белән хушлашып кирергә булдык. Кайтканда сиңа сугылырмын, бәлки куна калырмын. Ярый Сәйтем, зинһар эшә күрмә. Ярый башлагач үзем әйтермен. Җылы йон кофтыңны ки, эшләпәңне дә онытма, башыңны сакла. Нәкъ сөйләшенгән вакытка Сакмановның Ибраһимов проспектындагы офисы янына биек тәгәрмәчле, Рәсәй юлларында да яхшы йөри торган джип машинасы килеп туктады. Көтәргә дә, көттерергә дә яратмаган Сәйит аларны урамда каршы алды. Йөртүченең урынында озын чәчләрен талкытып, җирән кукраеп утыра. Машинаның ишен карап ялалар каплый, ай тотылган төн кебек берни күренми. Арткы утыргычка кирип ялагач кына Сәйит Тауфиклы песи төсле пышмакка пысып утырган Мустафа Гадилевне таныды. Борчаклары пешә иде аларның. Сабыйларча сөйнеп, тегенең кулын каты итеп кысып, "Кайнар сәламнәр. Сине күрүгә шатмын", диде ничектер буйыгы бирак утырган Мустафа. Кайсы якларга юл тоту хакында сорашу кабул ителмәгән. Шакыручы машина хуҗасы һәм Тәңре кулында барысы да. Машина Казансу елгасы күпере аша үтеп, шәһәрне уң якта калдырып, урап-шылгап, авылара юлдан китте. Урман ызаны белән тәгәрәп, Сакмановка таныш булмаган күл кырыена килеп туктады. Юлны бармагы белән Вахапов күрсәтеп барды. Табигатьнең ис китмәле хузур бер пышмагы булып чыкты, алар килеп биялгән урын. Тирә-юньдә Салават күпердәй төрле төсләргә манчылган куе катнаш урман. Аяк астына төрле төстәге яфраклардан әбиләр шуагы түшәге җәелгән. Өстә кара сулы түгәрәк күл кырыен вак-төяк агачлар белән камышлар баскан. Кышлар тынган. Кемнеңдер елларын чигерүче саташкан күке тавышы да ишетелми. Шомлы тынлыкны Сәйит ошатмады. Күңеленә аңлатуы кыен булган курку, шүрләү, шөбһә менде. Мәңгелек табигать кычагында инде тормышларының төбелешен яшәгән 4 ир басып тора. Әйтерсең лә алар көнбатыш фильмнарындагы алып сатарлар, малкуарлар кебек араларын ашыкларга килгәннәр. Хәзер шатыр-шатыр атышу, кычкырышу башланыр кебек. Сакманов бу авыр халәтеннән арынырга тырышты. Җитди итеп уйлаганда куркырлык нәрсә юк иде. Җирән яугир яннарында теләсә нинди дошмани көчне ник туганына үкендерә ала. Үзләре дә шигән арбасыннан төшеп калганнардан түгел. Бу тукталыш барыбер гайре табигый тоелды аңа. Гадилевнең дә кәефе югарыдан түгел. Вәгъдә ителгән шашлык исе борынны кытыкламый, күңелле компаниянең изе дә күренми. Нигә бирегә алып килде икән? Убырның элек тә пәрәнҗәле сәерлекләре җитәрлек иде. Нургали агай, нинди урын бу? Ушак изләре күренми, безнең килүне шатланып көтеп торган әдәми затлар да күзгә эленми. Ашыкма,
Күрерсең, барысы да алда. Тавышы гадәттәгечә гырлап, киселеп чыкты. Эчке дулкынлануын, кулларының калтыранып алуын берәү дә сизмәде. Вахапов машинадан посольская шешәсен алды. Капутка алдан киселеп куелган ипи белән казылык, дуңгыз майы, калын пыялалы стакан куйды. Шит кешеләрсез, шау-шусыз гына синең булачак депутатлыкны билгеләп үтигәле. Бусы бер. Икенчедән, Мустафа Никәш миннән аерылып башка чыкты. Ул хәзер минем шикелле үк директор самостоятельного предприятия. Булмаган, тумаган депутатлыкны юып юышка калырбыз дип, игелек хуҗасы чын күңелдән карышкан булды. Икенче турдан үтү өчен шактый акча түгәргә кирәклекне үзе генә белә. Бу сәяси юлга чыгуын Вахаповның хупламаганында сиземли. Кит стаканга тутырып аракы салды. Үзем шәхсән пример күрсәтәм. Сезнең исәнлек өчен дип, бу юлы ялындырмыйча, күкрәк тирәсенә шоп-шоп сукмыйча, чырайын да сытмыйча, шәркәне бушатып куйды. Ипи капкан булды. Мине хөрмәт итсәң ичеп куй дип, тулы стаканны Гаделев кулына тоттырды. Соңрак җырлап бирермен. Бирермен дә бәлки. Тәкәллифле көлеп куйды. Күзләренә ингән явыз шатлыкны биек машинаның пошмагында чүмәшеп торган җирән генә күрде. Мустафаның ир-атсый хөрмәтеннән баш тарта торган гадәте юк. Араларындагы киренкелек аның да җанын телгәли. Элеккеге баш инженер тамагына капкалаган арада шешәдә калган аракы стаканга сыйып бетте. Нарасыйлар күз яше кебек үтә күренмәле сыйыкчаны Хуҗа Сакмановка сузды. Тутайлы браток, кәеф сихәтләрен күтәреп җибәрик. Бу фани дөньяда барыбыз да кунаклар гына. Берәү дә ике тапкыр яшәми. Сезгә билгеле хәлләрдән соң мин булай угыша алмыйм. Бераз вакыт бирим әле, йотып кына куйсам ярамасмы? Кит Гаделевкә әйткән сүзләрен кабатлады. Мине хөрмәт итсәң, шуны гына каплап куй. Шуннан гына турса, ни хәл итмәк? Авыр көннәр килде татар халкына дип, тынын ухылдап чыгарды да, бушаган урынга утлы сыйыкчаның яртысын агызып, калганын җәһәт кенә җиргә түкте. Җирән генә сизде бажасының хәйләсен. Күлне карап килик дип ошарга җыенган бөркет төсле кулларын, канатларын як-якка җәйде кунакчыл Нургали. Нинди гаҗәеп матурлык, хирлек. Вахапов машинасының арткы көпчәгенә барып типте. Һавасы чыккандай тоелды. Бүген йөртүче хәмәлендә башкарган яугиренә белән генә көпчәкне тикшерергә кушты. Машинаның тәртиптә икәнен һәм Вахапов курткасының эчке кесәсендә корылган наган барын тәгаен белгән нидер сизенгән җирән бу әмерне үтәргә ашыкмады. Булачак тамашаның бердән-бер шаһиты афишага баккан сакалбай кебек читкәрәк китеп күзәтүендә булды. Үзенә нинди язмыш әзерләнгәнне хәтта ул да белми. Бүген иртән әлеге сәфәргә җыенганда хуҗасы аңа тимер шкафыннан наганын алып бирде. Чиз тартып, майлап кырып куярга кушты. Җирән Вахаповның кулына корал алганын хәтерләми. Белүенчә, табигать кочагына якын мәзһәптәшләре Сакманов, Гаделевләр белән чыгарга җыена. Гаҗәбе, гадәттә азык-төлекне мул алдырырга яраткан Вахапов бу юлы шашлык ясарга, тавык тутырырга кушмады. Улдык, яраткан мәрсин балыгын сатып алырга да кеше җибәрмәде. Дусларын ямьле көзне бергәләп узатырга үзе чакырды. Җирән кебек күпне күргән, су асты агымнарында туеп яшәгән тәҗрибәле шымчы өчендә күп нокталы урыннар җитәрлек иде. 25 патрон сыйышлы пушкасын әзерләтүен бу сакаллы сабыйлар салып алгач, шыпчык я буш шешәләргә атып уйнарга җыена торганнардыр дип юрады. Үзе дә аңлата алмаган сәбәп белән шаярып кыстыргычка чын пулялар белән бушларын аралаштырып беркетте. Атламаның бушлары шыпчыкларга, тулылары шешә шәрифләренә диде яраткан шөгылен елмая башкарды. Куәте миләренә менеп, кан хәрәкәтен тизләткән шәрәп кунакларының кәефләренә дә уңай тәэсир ясады. Ни өчен дип әле йөреп килмәскә? Кулларны сихәтле кул суында юып алмаска, һәр кайсы үзенә бер тар камышлы сукмак сайлап, лайлалы яр буена төште. Мустафа өлгеррәк булып чыкты, кулларын шәпелдәтеп сөйләнә үк башлады. Суы иртәнге сөт кебек җылы. Тагын бер стакан кәксәк кыен. Сүзне тынлыкны ату тавышы кисте. Сәйит ялт итеп,
Шартлау килгән якка борылганда, арты белән машинасына терәлеп баскан Вахапов кулындагы кара дәҗҗалдан чыккан икенче кургаш Гадилев тәненә кереп ята иде. Сакманов корал көпшәсеннән чыккан аксыл төтенне һәм Вахапов кулының аның тарафларына борылганын күреп, берни аңышмыйча зиһен төпкелендә уянган үз-үзеңне саклау исемле табигый сизенүе белән аңсыз рәвештә сыгылмалы гәүдәсен камышлар арасына ташлады. Бер атлы яңгыраган ике шартлауны ишетмичә суга барып төште. Машина артыннан барысын да күреп, ишетеп торган җирән ОМОН киеменең киң каешына артка кыстырган кичкенә наганын алып, янындагы юан агач артына сикерә. Җиргә сыена. Нургали камышлык эченә суга йыгылган корбаннары янына барып, тикшереп тормыйча пистолетын алга сузган килеш джипның артына чыга. Җирән хуҗасына күз ташлый. Явызлыктан әллә нинди төскә кереп, шалшайган битне танымый. Кешенең йөзе тәрәзә. Анда барысы да күренә диләр. Акылы йөгәненнән ышкынганы, шашканы күренеп тора. Беренче булып атарга җирәннең кулы күтәрелми. Ташла мылтыгыңны! Артка чиген хәшәрәт! Урман ягыннан килгән бу әмер кызышкан үгезгә кызылны күрсәткән кебек тәэсир итә. Нургали өн килгән якка түзәмичә ата башлый. Мәше җитезлеге белән икенче агач артына сикергән җирән хуҗасының пистолет тоткан кулының мускулына пуля узата. Иң башына кургаш эләккән кул бау төсле сәлпрәя, пистолет шап итеп җиргә төшә. 2 елдан артык Вахаповның һәр әмерен, теләгән үй ите кебек үтәп яшәгән ялчы куркыныч сызыкны җиңел үтә. Һәр кемнең гомере бер генә, җаны газиз шул. Теләсә нинди бирелгән кул да тормышына куркыныч туганда тешен күрсәтә, үзен яклау хәстәрен күрә икән. Бу мин, тукта, дип гырылдый мөгри ыңгыраша Нургали. Көпшәсен аска төшереп, үзенә якынлашкан җирәннең күзләренә күтәрелеп карарга көч таба. Салкын, мәрхәмәтсез кутып бозыннан башка нәрсә күрми. Йөзендә иман, мәрхәмәт әсәре таба алмый. Безнең хушлашу сәгате былай да якынлашып килә иде. Үзең ашыктырдың. Арба көпчәген югалтты. Теге мәйетләрне бирегә алып мин. Үзенең хуҗа, кит, пахан, патрон, босс, шеф икәнлеген онытмаган җирәннең сүзсез буйсынуына өйрәнгән Вахапов карышырга булды. Үзең алып кил. Без аларны күл буена күмик. Юкса икебезгә дә каюк. Шул мизгелдә җирән көпшәсеннән чыккан пуля туфлиенең ышына килеп кадалды. Яугире элеккеге сәрвәрен күз уңыннан төшермичә иелеп, икенче пистолетны кулына алды. Нургали бер кулы белән ярасын кысып, лап-лап атлап яр буена китте. Гадилевнең аурайып киткән җансыз гәүдәсен көч-хәл белән сөйрәп, машина янына китереп салды. Икенче мәйет артыннан китте. Сакманов йыгылган урын буш иде. Җир йоткан диярсең үзен. Су астына китә алмый, бик сай, куе камышлык. Пуляның аңа барып җиткәнен, Сакмановның гүп итеп йыгылганын үзе күрде. Мөгъҗиза. Вахаповның озак маташуын хупламаган җирән ике кулына ике пистолет тоткан килеш яр буена килде. Юк ул монда. Качканмы, җир астына кирип киткәнме? Эшләпәсе генә йөзеп йөри. Нургали яр буена шомал айлага ятып капшана башлады. Янына килеп баскан җирәннең шалбарына исән кулы белән ябышты, үзенә тартып йыгарга азапланды. Селкетә дә алмады. Бетон багана диярсең. Икенче аяк Вахаповның авызын, борынын җимерде. Шарлап кан ага башлады. Анык бер карарга килгән җирән чираттагы әмерен төшерде. Машинага кирип утыр. Вахапов машинасына көч-хәл белән менә алды. Ике шартлау тынлыкны бүлде. Нургали янтауына, кырсагына кергән кургашларны исән кулы белән тотарга тырышып, буш урындык ягына авып төште. Җирән каударланмыйча гына пистолетларын кайышы астына кыстырып, тәкәне җилкәсенә алган сабан туе батыры кебек, Мустафа Гадилевнең гәүдәсен арткы утыргычка күтәреп куйды. Күл кырыен агачлар арасын өйрәнергә кереште. Сакмановны эзләү иде аның. Фәридәгә аның яраткан хатынына бәйләнеп йөргән кешене исән калдырырга исәбе юк. Артык шаһит тә кирәк түгел. Вахапов хак булган.
Сакмановның башын бизәгән кара велюр эшләпәсе генә җиңүчене ирештергәндәй су өстендә уйнаклап йөзеп йөри. Гәүдәсе бер кайда да күренми. Аяк эзләре дә калмаган. Җирәннең ачуы кабарды. Нургали пистолетын алып, жан дошманы булып киткән эшләпәгә 3 пуля утыртты. Теге явыз атуга исе дә китмичә, җил ритмына буйсынып, шайкалуын дәвам итте. Хуҗасын көтә иде ул. Мафия бессмертна дип уйлап алды җирән. Ул әле генә атыш барган урыннарны тикшерде, аягы белән кан эзләрен сөрткәләде дә, чит ил машинасыннан кирәк яракны, радиотелефонны, мәйетләрнең акчаларын, кулларындагы затлы сәгатьләрен үз кесәсенә күчереп, автомобильдәге сыйыкча савытының өстен ачып, анда утлы шырпы ташлады. Үзе читкә сикерде. Джип яна башлады, бираздан ут салюты бирде. Җирән янгынга якынрак килеп, саубуллашкандай карап торды. Пумаладай озын шәчләрен башыннан йолкып алып, утка ташлады. Глобус кебек такыр, йомры, шәчсез башына кара берет киеп, биштәрен кулына алып, ашыга-ашыга урманга кирип китте. Кечкенә бер аланда тукталып, Сәйитнең кайтуын көтеп утырган Фәридә Мутыйгуллинаның өй телефонын җыйды. Фәридә, без азат. Җирәнне таныса да, берни аңламаган ханым: "Нәрсә булды? Кем, каян азат?" Артык хәбәр биреп ташлаганын аңлаган ир сүзне кыскарак тотарга булды. "Минем белән Евпаториягә китик. Анда йорт алуым турында беләсең. Чит илдә яшәп калыйк." "Сакманов кая?" "Тиешле урынында." "Кайда?" "Теге дөньяда. Минем тәкъдимгә ризамы?" "Юк. Мин Сакмановтан бала көтәм. Шуны үстерәчәкмен. Мин артык борчыма, үзеңә кирәген алдың. Сәйит исәнме?" "Үкенерсең." Ханым белән сөйләшүдән соң бүкрәеп, кичерәеп калган җирән поезд станциясенә юл алды. Сәйит Сакмановның киләчәген күрәзәлек итүе кыен. Әгәр исән-имин калган булса, ул әлбәттә Фәридәсе янына кайтып йыгылыр. Киләчәктә яхшысы да, гарасатлы җилләре, зәмһәрир суыклары да булыр. Җәмгыятьтә кешене хөрмәт итү чорына якынлашып килгәндә, бәлки ул да халкына хезмәт итәрдәй файдалы шәхес булып үсеп китәр. Кайгы хәсрәт ул тормышның бәхет белән чиктәш буразнасы диләр.